Исәнмесез. Ижади каналыма хуш келдигиз. Бүгүн мен сизге Түркияга келгеч биринчи болуп жазган макалемни окурга болдум. Ол Идил журналында 2017-жылда октябрь санында чыккан иди. Әлеги макале Түркиядеги татар ауылы Кырыгыйыкка багышлана. Рахим этип тыңлагыз. Макале Кырыгыйыкны каплап тура Каратау урманнары. Автор Айзирек Гареева, Акчура. Түркиянең ташлы басулары буйлап сузылган узун юллардан күкләргә тоташкан тауларга таба барганда, балчыктан салынган кызыл түбәле ак үйләр, 2 катлы яңа таш йортлар тезелгән авылга барып чыксаң, бу Османия Кырыгыйык татар авылы дисәләр, ышанмый торырсың. Чөнки без Русиянең төрле төбәкләрендә яшәүчеләр татар авылы дигәндә иң әүвәл шелтәр кәрнизле, бизекләп ясалган капкалы агач йортларны күз алдына китерәбез. Әлбәттә, һәр җирлек үз табигатенә, матди, иҗтимагый мөмкинлекләренә карап җайлашкан. Йортларның ни рәвешле салынуы да шуңа бәйле. Әмма авыл күренеше башкача булса да, биредә яшәүчеләр монда туып үскәннәр белән аралашкан саен, аларның йөзләрендәге, телләрендәге, күңелләрендәге татарлыкны тоеп, хәтта дәрәзә төпләрендәге гөлләргә карап та Кырыгыйыкның башка илләрдәге бик күп татар авыллары белән бердәйлеген ныграк аңлыйсың. Бу авылның да үз шагыйрьләре, осталары, танылган шәхесләре бар. Алар хакындагы хикәятләр телдән телгә күчеп яши. Бу авылның да тарихы гыйбрәтле, риваятләре чын, җырлары үзәк үзгәч. Бу авылның да гөрләп торган чаклары булган. Инде хәзер яңа йортлар салучылар бар икән, шөкер. Османия Кырыгыйык татарлары күңелләрендәге ватанны сагану, җирсу хисләрен хәсрәт җырларына салып таратканнар. Ак канатлы күк карлыгач, килә урам иткәләп, безләр булай йөрмәс идек, йөртә нужа җитәкләп. Шәһәрләрдән шәһәрләргә тимер юллар салганнар. Хәсрәт белән без саргайдык, саргаймасын калганнар. Урсам уракларым бетми, чәчтем кара җирләргә. Язсам сәламнәрем китми, төштем ерак илләргә. Авыл тарихын яктырткан китапларда 19 гасыр ахырында Төркиягә иң күп күченеп килгән татарлар Казан, Уфа, Самара, Оренбург тирәләреннән була диелгән. Күченү сәбәбе итеп көчләп чукындыру, җирсезлек, эзәрлекләүләр күрсәтелә. Русия патшалары алып барган басымнан бик күп кыенлыклар күргән татарлар Төркиядә яңа, яхшы тормыш корырга өметләнгәннәр. Беренче тапкыр килүчеләр Русиядә паспортны Бурса шәһәренә минерал су чыга торган җирләргә барабыз дип алганнар. Поезд белән Кара диңгез буе шәһәре Севастопольгә кадәр киләләр. Диңгез аша пароход белән Истанбулга чыгалар, аннары Бурсага китәләр. 1 еллап Бурсада яшиләр, эшли башлыйлар. Әүвәл килгән татарлар белән очрашалар. Шулай итеп 40ка кадәр гаиләгә җыелалар. Бу 1890 еллар 40 гаилә җәйне иске шәһәрнең Каратау ягындагы Болгариядан күченеп килгән төрекләр авылы Урхания тирәсендә булган Алты улак дигән җирдә чатырлар корып уздыралар. Бу тирәдәге су 2 авылга җитмәгәнгә күрә яңа бер урын эзли башлыйлар. Таудан үзәнлеккә төшәләр. Үзәнлектә Һөек элекеге заманнарда элемтәдә тору, күзәтчелек итү максаты белән ясалган бер калкылык янына киләләр. Су эзлиләр. Шунда электән килгән коега үгезләре төшә. Шулай итеп суга тап булалар. Суны тапкач, Хөснетдин исемле кеше атта 6 улыкка ашыккан. Башкаларга шатлыклы хәбәрне тизрәк җиткерергә теләп, кызу чапкангамы, су эзләп хәссезләнгәнгәме, әле башка бер сәбәп беләнме, хәбәрченең аты юлда үлеп калган диләр. Су эзләргә дә аны тапкан җирдән авыл кырырга да Госманлы хөкүмәтенең рөхсәтен алырга кирәк була. Әлеге су җир мәсьәләләренә бәйле 2 вакыйга бүген дә телдән телгә хикәят итеп сөйләнелә. Шул хикәятләрнең беренчесе булай.
Анын жеткирген киши Кыргыйыкта тууп өскөн, деңизлерде нефть ташуучу зор пароходдордо капитан дарежесинде кызмет эткен Нежип Аблай аңар исе дөwөт исе силеп калдырган. Ауыл булып урнашыр өчүн суу излеген татарлар Османлы хөкүмәте солдатлары белән бәхәскә керәләр. Хөкүмәт солдатлары аларга үзәнлектә йөрергә ирек бирми. Үзләренә каршы чыккан татарларны исә Мәхмүдиягә алып китәләр. Биредә аларның бүгенге тел белән әйткәндә штаблары урнашкан була. Менә шунда һич көтелмәгән бер хәл мухаҗирләр язмышында зур роль уйный. Штабка китерилген кишилерни аскарилернин Тупал Миралай, Аксак полковник кушаматлы жетекчиси көрөргө тили. Биз кууп жиберебиз, алар кабат келе. Куабыз тагын келелер, кимдер алар, китерегиз деп буйрук бере. Каршы турушуларны күрө, аларны ким койдан болулары белән кызыксына. Татарлар Түркиягә Оренбург якларыннан килүләрен, авыл кыру ниятеннән су изләүләре хакында сөйләп бирәләр. Заманында татарлар Аксак полковникны тоткынлыктан коткарып калганнар икән. Османлы урыс сугышында руслар кулына төшкән. Аны Оренбург якларындагы төрмәдә тоталар. Менә шунда татарлар миңа ярдәм күрсәттеләр. Тоткынлыктан кучарга булыштылар. Алар ярдәме белән кире Төркиягә кайттым дип сөйли ул. Мин дә сезгә су эзләргә рөхсәт бирәм. Су тапкач хәбәр итегез. Сезгә авыл өчен урын сорап хөкүмәткә язам. Дип вәгъдә бирә. Төркия татарлары әйткәнчә, яхшылык кыл да дәрьяга сал. Балык белмәсә, халык. Аллаһның бер гүзәл исме, ягъни ул шәүше белер. Оренбург татарларының яхшылыгы халыкка менә шулай еллар гына түгел, меңәрләгән чакрымнар аша барып ирешә. Икенче хикәят булайрак. Монысын олылар сөйли иде дип авылда яшәүче Кәрим Сүзәр искә төшерде. Кәрим абыйның үз сөйләмен китерә. Әвәлдән бу җирләрдә мәҗҗиялеләр, күрше төрек авыл кешеләре мал тоталар икән. Буш булган бу җирләр. Безнекеләр бу җирне бәянгәч, утыртмаска тырышканнар. Кадыйга, судьяга, булар ярый торган кешеләр түгел дип шикаят итәләр. Кадый килеп карый. Авылдагы картлар бер мәчет урынын сайлаганнар. Кадыйлар җыелып килгәндә безнең кешеләр намазда булганнар. Намаз укыганны күргәннәр. Кадый: булар һәммәсе намазда, бала-чага, яше карты. Булардан зыян күрмәбез, утырсыннар, кулыгыздан килгәнчә буларга ярдәм итегез дигән. Шулай итеп, безнекеләр шушы җирләргә утырганнар. Көйне, авылны кырганнар. Шикаят итүче авылдан бер тол хатын мәчет төзелешенә алтын биргән. Аллаһ разый булсын киткәннәрдән, бу урынны сайлаганнардан. Бик яхшы җирдә утырганбыз. Кыйммәтен белмәгәнбез. 1895 елда авыл салырга рөхсәт ителә. Рөхсәт алганнан соң татарлар кышны җир астындагы өйләрдә землянкаларда уздыра. Өйләр кырганчы ук мәчеткә нигез салына. 1908 елда мәчетне төзеп бетерәләр. Аннары Кәрим абый тагын бер очраклы хикәят итте. Искеләр, картлар кызык итеп сөйлиләр иде. Татарлар электән каз күп асраганнар бит. Суйганнан соң һәммә җирен ашыйлар, аякларында пешерәләр. Biz bala çakta da aşıydık, bik temli bulaydı. Şulay zor kaz beleşi pişirgenler iken, ayaklarında koyganlar. Beleşini açıp jibergeç, Türkler ayaklarını körelerdi. Bular bit bala pişirgenler deyip eyteler. Kışı aşıylar deyip bilaganlar. Şulay, şitten kilgenlerini yat itu, şit itu alameti tatarlarga karata da күзәтелгән. Baribir alar şuшы җирлектә төпләнеп яшәп киткәннәр. Төркләр белән дә үзләре кебек үк мухаҗир карашайлар белән дә уртак тел тапканнар. Хәтта хәзер дә туйларда татар хатын-кызлары карашайлар төсле Кавказ көйләренә биеләр. Әнигә Кәрим абый кыйммәтен белмәгәнбез дисең. Монысы инде бераз яңарак тарих. 70нче елларда күпләр авылдан шәһәргә күченгәндә басу җирләрен күрше авылларда яшәүчеләргә сатып китәләр. Авыл җирләренең шулай кадере югалган вакытларда була. Төркиянең тел галиме Фатма Ысканның 1997 елда дөнья күргән Османия татар диалекты китабында авылның 20нче гасыр тормышы ачык чагыла. Галим татарларның телен өйрәнү максатыннан 90нчы елларда авылга килә. Ул килгәндә авылда 86 йорт була.
Османия татар диалекті Россия Федерациясында түрікlerinin bir өліші болған Қазан түрікlerinin илебізде соңғы 100 ел ішінде барлыққа келген bir диалектіdir. Қазаннан, Оренбургтан, Самарадан қалқып, dini ve milli үзенчәлекләрен саклар өчен Türkiye'ге келген ve күңелләрендә һаман ак иделнең хәсрәтен хис иткән кырык-хөекләр үзләре кебек Türkiye'ге күченгән Карача һәм Кырым төрекләре белән күрше булганнар. Bu жернең элеккеге ияләре булган Угыз төрекләре йогынтысын алганнар, ләкин үзләренең фольклор һәм телләрен саклап калуларын әйтергә мөмкинлек бар, дип яза тел белгече. Фәнни эшен татар теле сүзләренең күплеген грамматикасын, авазларын өйрәнүгә багышлый. Төрек теленнән аерылып торган татарча сүзләрнең мәгънәләрен аңлаткан сүзлектә төзи. Шулай ук авыл кешеләре сөйләмен китабына керткән. Галимнең татар авылына биргән бәяләмәсе дә кызыклы. Bu kitapны язганда Кырык-Хөекнең бик күп төрек авыллары белән чагыштырганда зур мәдәнияткә ия булганын күрдек. Мәдәниятләре шәһәр мәдәниятенә тиң. Авылдагы бар йортлар бер план белән төзелгән. Бакча эчендә 2 катлы өйләр, ас каты клетка аерылган. Өйгә керер-кермәс чисталык, хуш ис татар өенә кергәнебезне хис иттерә. Ризыклары үзенчәлекле булганны күрдек. Милли үзенчәлекләрне саклаганнарын, яңалыкларны да кабул иткәннәрен күрдек. Кунакчылыклы, ашларны бирү тәртипләре, өстәлдәге байлыклары аларның бик күп шәһәрләрдә яшәүчеләрдән тагын да югарырак мәдәниятле булулары турындагы фикерләребезне көчәйтте. Төрекләрнең укуга, белемгә иң күп әһәмият биргән бер өлеше татарлардыр. Османиядәге татарларның хатыннары да, ирләре дә укыйлар һәм язалар. Күпчелеге элеккеге язуны да укый, яза. Гыйлемгә әһәмиятне күрсәткән бер күренеш ул. Илләре белән бергә мәчетне дә төзегәннәр. Динне саклар өчен туган илләреннән күченгән татарлар хәзер дә дингә әһәмият бирәләр. Ләкин бу фанатик караш түгел. Мөхтәрәм тыңлаучылар, мәкаләнең дәвамын киләсе видеодан тыңлагыз.